Түйме ул музыка, мантык һәм юмор. Әйе, дөрес ишеттегез. Юмор һәм юмор бүген айрыша күп булырга тиеш. Ни өчен дисәгез, чөнки бүген бездә Әйдә Шаярт КВН лигасының икеләтә чемпионнары, көрәшеннәр КВН командасы. Инде дуслар, әйдәгез алар белән дә танышабыз. Уң ягымда көрәшеннәр командасының иң истә кала торган егетләрнең берсе Дмитрий Баранов. Аралармысыз? Һәм инде аның янәшәсендә безнең нурлы кызыбыз, Шаянтова кызы Азалия Шарипова. Сәлам. Сәлам. Бер команда белән таныштык һәм инде аларның көндәшләре кемсең дип сорасагыз, алар еракта түгел, минем сул якта гына утыралар һәм шулай ук беренче сезонны Көрәшеннәр КВН командасында уйнаган Лия Морис һәм инде Шаянтова Җыелма командасының беренче сезонын гына уйнамаган, инде күп еллар Шаянтова сезонын һаман дәвам итә. Амелия Нигъмәтуллина. Сәлам. Димәк, дуслар, командалар белән таныштык һәм КВН-дагыча әйдәгез башлыйбыз. Алга. Җыелдык һәм киттек. Юк, китмәгез, әйдәгез монда калабыз һәм монда гына уйныйбыз. Уен булгач, аның турлары да булырга тиештер һәм беренче тур сүзсез җыр дип атала. Безнең командалар экрандагы рәсемнәргә карап, нинди җыр турында сүз барганын аңларга тиеш булалар. Дөрес җавап өчен 1 балл. Иң мөһиме, тиз генә төймәгә басырга кирәк булачак. Командалар игътибар экранга, беренче бирем инде анда булырга тиеш. Әйдә, Азалия. Тырышык. Нинди җыр? Әгәр дә теге уйлар, фикерләр булмаса, Әйтеп кенә карыйм. әйдә, бара. Иркәләмә мине, иркәм түгелме? Иркәләм ничек әле ул? Иркәләмә мине, иркәләмә мине. Дмитрий, бу бит балалар телеканалы. Әйдә булай әйтәбез, әйме? Мин сезгә бер подсказка гына бирсәм, бик үк булыша мине, шулай да ярат. Әлеге җыр Фирзәр Мортазин иҗатыннан. Подсказка булды. Так. Анда бит инде вариантлар күп түгел. Ничегенде алыжылар бик күп бит? Бик мәшһүр. Юк, инде мин теге мәшһүр җырларын әйтәм. Фирзәр Мортазинның әлбәттә бик күп. Ниндиләрен беләсез? Хәзер. Фирзәр. Искә төшерергә кирәк бит әле аны. Фирзәр абый, извиняюсь. Сез Бик авыр бир медаль булды безнең өчен. Беренчесе холландары җиңәргә була. Әйдәгез, бәлки сездән төймәне беренче рәсемдә менә. Ул кайтты. Бу мөрәҗәгать. Син анда озак йөрмә. Нишлә? Иркәнең репертуарын түгел. Кайт. Теге яңлырак иттереп әйтәләр бит инде. Кайт. Кайчиткам яныма түгелме бу? Ничегрәк ул? Иркәм кайшы. Берсе күзәләп, иске. Берсе күзәләп, киткән җирен эзләп, кошлар кайта туган ягына. Бара якын түгел, сине көтә күңел. Кайтчы, иркәм, кайтчы яныма. Менә шул. Инде фәрин дуслар, җырны тыңлыйбыз, дөрес җавапны. Иркәм кайтчы яныма, Бара якын түгел, сине көтә күңел. кайтчы иркәм, кайтчы яныма. Менә бит. Бу- Кайфлар күтәрелеп китте. Без бит дөрес аңламадык. Иркә торгач иркәнең репертуарыннан җыр дип уйлаган идек. Шуңа күрә без аңлап бетермәдек. Именно картинадан Ну хәзер аңлыйсыз. аңлыйбыз инде хәзер киттек. Сезгә бу аңлау 1 балл бирмәде, кызганычка каршы, киресенчә сезнең көндәшләрегезгә бирделәр. Менә безнең әле рәсемнәр бар, безнең әле биремнәр бар, икенчесенә карыйк әле. Әзрәк арифметика. Кайсыгыз? Син бит тиз саныйсың бугай. Юк. Күзлек Киресенчә. Күзлек бернәрсә турында сөйлим. Математик түгел. Гуманитар. Азалия, синде күзлектән бәлки синде акыллы кешегә сорасың. 115. 115? Может быть. Әзгенә якынлык түгел. Ну, әзгенә ялгышлык бар.
102'den jerinden ulaşmış. Mında нәрсе yazılған, міне мында тігі 5-5-5-5. Міне бұл 5-5-5 орнына міне мұндағы сан келіп отырса, һәм инде онлары Қазан башқала белән берничек бұл бәйле буладыр мөгаен. Тегесе пробег инде машинаны. Тоже жеріндейме? Недер километраж. Неше шығанда? Жер бетіндейме? Жыр. Километрлар, шақырымлар белән бәйле. Қойсығыз? Hazır isəpləb Bu bit eşkərim. Мұнсы башқала бит инде күрәсез. Башқала. Башқалаға нешедір шақырым бар дегенді аңлатадыр бәлки. Нешедір шақырым. 105. 105 дейсең, ол Нұрминскийдің жары. Неше керәк ол? 105 километр Башқалаға. Өзігіне жібелді. Икіләнәм енді Нұрминскийдің жары. Біз жауапны қабыл еттік, чөнки түймеге бастығыз, жауапны әйттігіз. Олай бұлырға да сіздің башқа вариантлар бәлки. Yok yine нәрсеге әйдегіз дұрыс жауапны таңлайық. Башқалаға. Әфәрин, Оқайын командасы тағын бір бал исәбіне үсті, һәм инде исәп 2-ге 0 әлеге тұрда. Тағы бір елмая тұрған смайлик. Сізге барауыз. Сізде анда бір смайликлар көтереді. Сізде әлеге 2 мұңсы смайлик. Әйдегі сізге тағын бір шанс. Біздің үшінші бірім әлі бар. Сұңғысы әлеге тұрған турлар әлі бар. Әйдегі сіз қорап олайық. Bir nişikte uylanmışa. Верно. Әйдей, басып қойдыңыз? Ну, бұл салқын шай деп ойлаймын мен. Әйдегі шифрларына шешек әлі әзірек. Табыш мақында, нәрсе мұнда? Мына шай... Бұл кішінің ісімі? Кіші деп айтсам мен. Bilmem, qaramadım. Симпсонның ісімі? Симпсонның сәшілі отыра. Симпсон, оның ісімі? Гомер. Гомерім шулай өтәрмі, гіл сені гіне күтіп, Хатика. Күтіп, яғни Хатика, ждун бітінде қазір актуаль түгіл. Шегер ол. Гомерім шулай ұзармы гіл сені гіне күтіп, ялғызым үстәл янында суынған şeyler ішіп. Şunday motor jırlıyız, мен sizle бүлдіргені бұрдым. Дұрыс жауап, Салават Фатхадинов, салқын шай һәм исәп 2-ге 1. Гомерім шулай ұзармы гіл сені гіне күтіп, ялғызым үстәл янында суынған şeyler ішіп. Әлеби Салават Фатхадинов Крашинер командасының иң яратқан геройы деп білеміз. Лейбісінде ғада бик көп миниатюрлар әлеге герой білән бәйлі. Біз бик хөрмәттәбез Салават абыда. Нәрсә өчен шул хөрмәттәсез? Чөнки ул легенда, молодец, Салават абый. Ол менің ұстазым, мен бұл жерні должна была угадать просто. Бірінші тур шуның белән тәмам, һәм без икенчесенә күчәбез. Интернеттан бүтін нәрсәне дә табып була. Хәтта жырның эштәлеген генә язасың да, ул сиңа әлеге жырны китереп чыгара. Безнең киләсе тур Окей Гөлгенә дип атала. Беренче жырның эштәлеген тыңлап китик. Окей Гөлгенә. Әлеге жырдагы хәл инеш буенда була. Шишмә буйлары дәртле жырга, моңларга күмелгәндәй. Шунда кызлар, егетләр җыены булган ахрысы. Бу жыр минемчә яшьлеккә ода. Бик күңелле чаклар булган. Жырны башкаручы егет көч, дәрт бар иде ди. Корея театрында бер юмористик чарага барган идем. Шунда ишеттем мин бу жырны. Тагын бер тапкыр тыңлай алабыз. Без тагы бер тыңлыйк. Ниндидер юмористик чара Корея театрында, нинди юмористик театрда, нинди юмористик чаралар үтә ул? Әйе. Рамиль Закиров «Дәрт бар иде» деген жыр булырга тиештер инде. Сіз Рамиль Закиров «Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде». Шул бит. Демәк, дуслар, әйдәгез тыңлап карыйк, дөрес җавапны. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды.
Şiber kızlar var idi. Әйдә шаяртның гимны бит бу. Иван неdir biyo var mı? Менде білген сұрақ, инеш бойы қоясың мұнда. Инеш бойы турында вообще сөз бар. Безнең инеш Yok, менә бу җирдә түгел. сайры гармон тоз береп җырлый беренче куплетта. Менә шулай. Анда яшьләр җыела башлый. Эш не Сез кушымталарын гына тыңлыйсыз менә җырларны. Юганның вступлениесе генә тыңлый. Шаярттан вступлениесе генә уйный. Шуны да белә ул. Анда ничек? Анда әлеге җырның биюе бар дисез. Биюе бармы яны? Бар. Ничегрәк? бию деп инде ул кем ничек бии? Шундай бию. Сез ничек биесез? Безме? Малтурит реп татарча. Рәхәтләнеп. Без Крашеннәр командасы ничек биегәнен күрәсебез килә. Әйдә тустор бергә. Барушы шығамызның истәрләрмізді Юк инде анда бит әле бөтенесе кырыйга китәргә тиеш булар. Сәлам дуслар. Хәерле кеш дуслар. Әйдә зәле әзерек. Җыелыйк. Җыелыйк. Ничек әйтәләр КВНда? Җыелды һәм Беренче миниатюра. Аптекада булган хәл. Димәк дуслар, киләсе җырны тыңлыйбыз. Биремне. Окей, Гөлгүнә. Әти бер җырны табырга куша, мин аны ничек табыйм инде? Шуңа синнән сорарга булдым. Башкаручысы әле корт булмаса да, вакытның тиз үтүенә борчыла. Вакыт йомагын сүтә-сүтә ут яшьлекне хәлсез кортлык алмаштыра ди. Мәгънәсе моңсу булса да, ритмы буенча бик акрын җыр түгел. Фикерләшәсез, әлегә төймәгә басучы юк. Бик үк өлкән булмаса да, җырчысы Бәлки без уйлыйбыз, бу җыр түгел микән? Гомерләр үтә икән ул. үтә дә китә икән, күңелләр генә һаман да нәрсәдер көтә икән. Дөрес җавап көтә, күңелләр, ләкин бу дөрес түгел. Уйлыйбыз. Сезгә мөмкинлек бар. Тамам бер тапкыр тыңлай алабыз теләсәгез. Әйдәгез тыңлыйла бер тапкыр. Окей, Гөлгүнә. Әти бер җырны табырга куша, мин аны ничек табыйм инде? Шуңа синнән сорарга булдым. Башкаручысы әле корт булмаса да, вакытның тиз үтүенә борчыла. Вакыт йомагын сүтә-сүтә ут яшьлекне хәлсез кортлык алмаштыра ди. Бәлки бу Салават абы репертуардан уфтанма җырыдыр. Уфтанма гомерләр яз кебек үтә дип, шал чәчеңне күрсәң дә уфтанма. Мин сезгә менә бик теләп уйнаганыгыз өчен бер бал бирер идем, ләкин бик дөрес түгел шул. Бик игътибар итегез, әйме? Вакыт йомгагын сүтә-сүтә. Siz onlara bir mümkünlük var mı? Yok, aytып бетерегез инде, пожалуйста. Алар өченче тапкыр әйтәләр, өченче бездә әйтеп Юк, әгәр сезнең вариант булса, Әйтер өчен башта төймәгә бастырга кирәк. Юк, әгәр сезнең вариант булса, чөнки алар инде ике мөмкинлекләрен кулландылар. Мин сезгә приоритет бирә алам. Сүтә-сүтә дип дальше. Юк, вариантыгыз менә хәзер булса. Юк, бугай. Әйтеп карыйк инде, кызык өчен генә Фирус Симаев гомер үтә. Гомер үтә, Нигә үтә? нигә үтә? Еллар арты, ел йомгагын сүтә-сүтә. Ут яшьлеккә, мут яшьлеккә, С третьим дублем. сиздермичә, хәлсез картлык килеп җитә. Яшәп калыйк. Әйдәгез, тыңлап карыйк. Сорау буенча бер җавап табылды. Гомер үтә, нигә үтә? Еллар арты, ел йомгагын сүтә-сүтә. Ут яшьлеккә, сиздермичә, хәлсез картлык килеп җитә. Уйнап калыйк, яшәп калыйк, төймәләргә бер-бер артлы басып алыйк. Исә бергә бер. Әлеге турда безнең Гөлгенәдән һаман әле эзләүчеләр бар. Әлеге системадан 3нче бире. Окей, Гөлгенә. Бу җыр тукталыш турында түгел. Ой, мәхәббәт турында. Ой, әллә тагын кыскасы монда җырның башкаручысы ниндидер кызга бер күрүдә үзе дә аңламыйча гашыйк булган. Шул кызны йөрәге үз иткән.
Ничек кенә тырышса да оныта алмаган. Ә хәзер инде шул кызсыз яши алмыйм дип борчыла. Бетте китте. Илназ Гарипов. Яратам, бітті кетті. Сен менің сыңғы тоқталышым, ерек сені өзейті, айна-айна. Не үшін дейіп сұрама, яратам, бітті кетті. Точно шу. Әйдегіз дұрыс жауапты тыңлап алайық. Сіздің сұрау бойынша бір жауап табылды. Сен менің сыңғы тоқталышым, ерек сені өзейті, айна-айна. Не үшін дейіп сұрама, яратам. Сырама, яратам, бітті кет. Ой, мен өзімді контрольда тұталмайм әліге мұндай ерақ жырларын ешіткәш. Енді әліге турда біздің Амелия командасы үстін шықты бет әлі. Әліге турда 2-1 жамағат. Олқышылар сәйдегіз бала бір-бірі бізге, біздің бет әлі. Тағын бір турыбыз бар. Ох, шәп туру. Ауыр болашақ. Нема? Татар халқы нәрсе турындағына жырлар шығармаған инде ул. Қойыннар турында, инішлер турында, мәхәббәт турында әлбәтте. Һәм башка бик күп нәрсәләр бар дуслар. Ләкин без тырыштык та һәм инде җырчылар турында жыр яздык. Жырлар яздык. Һәм инде менә безнең командаларга кем турында жыр барганын белергә кирәк булачак. Ихтибар белән тыңлагыз командалар, мине тыңлагыз, мин җырчылар турында җырлап бирәчәкмен. Әгәр дә кем турында сүз барганын аңласагыз, төймәләргә курыкмыйча басаласыз, ә инде җыр беткәч, без сездән беренче сорыйбыз. Әзер. Ме? Biz әзер. Амелия командасы. Әзер. Беренче бирем. Нишләргә белми өендә ятканда, аның башында бер шәп фикер туа. Майкасы килешә ябык тәненә, һәр видеосын ул шелтәргә элә. Һиндстаннан түгел, чын татар малае, сагына авылын Тулумбайы. Башлары әйткәннәр, әйдә соединяйся, фиксин красопетка, не волновайся. Кем беренче баса шулардан сорыйбыз инде. Можно вместе сказать? Такой вариант есть? Ярый, әйдәгез. Шарапҗан! Жауап кабул ителде, бал инде әлбәттә сезгә китә. Дөрес җавапны без экранда күрә алабыз, әлбәттә дөрес җавап Шарапҗан. Не волновайте. Красавчик. Сез мине не волновайте. Димәк, афарин сезгә бер бал сездә, һәм инде без икенче биремне тыңлыйбыз. Киттек. Аны бөтен татар халкы белә, аның җырлары йөрәкне өздерә. Сәхнәдә ул күптән шуңа да чыныккан, җырлый, тавышы карлыктан, халыктан ул диләр, халыкчан ул диләр. Апалар аңарга озын гомер телиләр, тигел диеп җырлый үзенең җырында. Бик каты кычкыра татарлар алга! Кызыл яна. Безнең ярны бөтенләй. Димәк, алар тагын сездән Синең вариант? сорыйбыз. Безнең вариант Фирдус Тимаев. Фирдус Тимаев дип уйлыйсыз сез, бөтенесе туры киләдер дип уйлыйм, тегел дип җырлый, татарлар алга дип кычкыра, кирәк булганда мишәрләр алга дип кычкыра. Димәк, дуслар, дөрес җавап. Дөрес җавап, исәп 2-0 әлеге турда. Күңелләре аның һаман 18-дә, Таулы районда туган, тумаган 8-дә, үзе дә шәп җырлый, шулай җырлый иптәше дә. Бик тату гаилә алар, үрнәк бар кешегә. Әниләр җырларын җырлыйлар яттан, бозылмыйча калып, боз булып каткан татар эстрадасы. Бара ул әйдәп, исемен бергә әйтик, исеме Зәйнәп! Исеме Зәйнәп, һәм инде исәп эшкә. Дуслар, кызганмыйлар сезне, кызганмыйлар. Тагын бер бирем калды әле, һәм монсы авыррак булачак. Миңа сезгә җиңелрәктер бәлки, әйдәгез. Без онытмыйбыз аны, юк онытмыйбыз, хәтта
Әлбәттә, русча җырларын да яратып тыңлыйбыз. Без бит урам егетләре, шуңа якын безгә. Без бит урам егетләре, шуңа ул брат безгә. 105 чакрым үтеп ул Казанга килде, Балтач егете икәнен бөтен дөнья белде. Утыртылган приорада аның җыры ага. Тукталышта әбекәйләр гаҗәпләнеп кала. Заступятый двор! Biz инде оригиналләшеп тормадык, biz инде шул ук аның җырын алдык та, шуңа гына укыдык. 1-2 һәм җавап. Нурминский! Исеме белән дә әйтсәгез ярый. Альберт Нурминский. Альберт, безнең экранга чыгып керсәң, дөрес җавап булыр. Альберт Нурминский, без тагын бер сезгә бирим бирергә булдык нәтиҗәдә. Әйдәгез, анысын да тыңлап китик, шул кагыйдәләр. Тыңлыйбыз. Аны йөрішіннен танып ала һәркемдә. Әҗырлары сүзләрен бар татар халкы белә. Тик визуаллар өчен концертлары вакытында үзе җырлый экранда, ул караоке куя. Борыннарын сыпырып, берәр мәзәк сөйләгәч, кәефләре гөлшәптер. Раллида элдергәч, салкын чәйләрен эчтек. Уфтанмадык, аунамадык. Бу халкыбыз җырчысын һәммәбез дә таныдык. Bu Салават Фатхетдинов. Салават Фатхетдинов, bu дөрес җавап һәм инде дөрес җавап безнең экранда шулай ук барлыкка килде. Гол престижа. Гол престижа. Инде дуслар, әлеге турда 4-1 җәмәгать һәм инде гомум нәтиҗәне без берничә мизгелдән беләчәкбез. Әлбәттә, аңлашылды инде монда барсы да. Матур җырлар тыңлагыз. КВН, аеруча татар КВН-ын яратып карагыз. КВН да үсәргә тиеш. Һәм инде әлбәттә татар җырлары да, татар көйләре дә бер урында тормый, алга барырга тиеш. Менә безнең тапшыруыбыз да бер урында тормаган сыман, безгә һәрвакыт кызыклы кунаклар килә, һәрвакыт җырлар белән һәрвакыт җырлап, көлеп, уйнап үтә безнең тапшыруыбыз. Һәм инде рәхмәт сезгә. Бүген җиңде АКН КВН командасы. Biz sizning bilan sog'lashmaymiz ham kelasi uchrashuvlarni kutamiz do'stlar. Sog' bo'linglar. Sağ olun.